Хайырлы иртә, турдан-тур эфирда Татарстан дәүләт телевидениесенең татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрәбез. Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студиядә Гөлназ Ибраһимова бүгенге чыгарылышта. Социаль пакетны рәсмиләштерү вакыты бетеп килә. Социаль хезмәт җыелмасы алыргамы, әллә аннан баш тартып акчамы? Мәктәп укучылары иң югары күрсәткечләргә ирешсен өчен Мамадышта нинди проектлар эшли? Район хакимияте киләчәк буынга ничек ярдәм итә? Безнең махсус репортаж. Казан урамнарын тагын да яктырак итәргә җыеналар. Шәһәрдә караңгы ишегаллары күпме? Алар исәптәме? Табиблар сентябрь һәм октябрь айларын гриппка каршы прививка ясату өчен иң кулай вакыт дип саный. Халыкка жайлы булсын өчен метро станцияләре, сәүдә үзәкләре янында махсус мобиль пунктлар эшли. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Я специально ждала, когда откроют. Халыкны чиратның булмавы булган очракта да азлыгы җәлеп итә. Шуңа да башкаланың 4 җирасты станциясе янында кабат мобиль прививка комплекслары эшли башлады. Сегодня сделала и от ковида, и от гриппа. У нас Бүген бер юлы ковидтан да, грипптан да ясаттым. Барысына да киңәш итәм. Прививка кадаткач бөтенләй авырмадым. Җәмәгать урыннарында вакцина ясату нәтиҗәле ысул. Элек мобиль комплекслар көнгә 200 кеше кабул итте. Хәзер дә теләүчеләр ким түгел. Хәзер курку юк, нәрсә булачагын беләм. Хастаханәгә бару җайсыз, анда авыру йоктырырга мөмкин. Шуңа күрә мин монда килдем. Грипптан Савигрипп, COVID-19дан Спутник V вакцинасы шул исәптән борын аша сиптереп тә ясатырга мөмкин. врач обязательно посмотрит. Табиб һәр мөрәҗәгать итүчене карый, температурасын, кан басымын үлчи, аллергиясе, хроник авырулары булу-булмавын ачыклап, нәтиҗә ясый. Вакцина ясату өчен полис, СНИЛС һәм паспорт кирәк. Мобиль пунктлар Җиңү проспекты, Кәҗә бистәсе, Яшьлек һәм авиатөзелеш метролары янында урнашкан. Эш сәгатьләре көн саен иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр. Мөршидә Җихан, Александр Шмакин, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Федераль ташламага ия булучылар сайлау алдында тора. Социаль хезмәт җыелмасы алыргамы, әллә аннан баш тартып акчамы? Социаль пакетны рәсмиләштерү вакыты бетеп килә. Татарстан халкының нәрсәгә өстенлек бирелүен хәбәрчеләребез ачыклады. Лилия Закирова озак еллар 2нче группа инвалид ирен тәрбияли. Эш органнарының даими эшчәнлеген тәэмин итү өчен кыйммәтле препаратлар һәм регуляр реабилитация кирәк. Шуңа иренә соцпакет алу өчен гариза бирергә килгән. Чөнки гаилә андый чыгымнарны тарта алмый. Мы именно получаем социальный пакет. Без социаль пакет алабыз, ягъни бу пакетка дарулар, кыйммәтле препаратлардан тыш иремне бушлай гемодиализга йөртәм. Акча яки социаль пакет дигән сайлау мөмкинлеге елда туа. Социаль пакетны сайлаучылар каты яки хроник авырулары булган кеше өчен кыйммәтле дарулар һәм медицина ярдәме ала. Аннан баш тартучыларга ай саен 1011 сум акча бирелә. Димәк, авыруның хәле начарайса, акча кыйммәтле даруга җитми. О льготном лекарственном обеспечении, которые... Соңгы елларда ташламалы дарулар темасы бик актуаль, чөнки авыручылар саны арта. Айруча яман шиш авырулары һәм шикәр диабеты 21-нче гасыр эпидемиясе булып кала. Социаль пакет яки акчалата алуны 30 сентябрьгә кадәр сайларга кирәк. Аның өчен пенсия фондына гариза бирү зарур. Карарыңны 1 елдан гына үзгәртергә мөмкин. Мөршидә Җихан, Ангелина Морозова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Казан урамнарын тагын да яктырак итәргә җыеналар. Кайбер урыннарда фонарьлар яңартылды. Урнаштыру ничек бара? Кайсы урамнарда бу хакта тулырак язмада. Караңгы төшсә дә яктырткычлар кабынмаган. Чөнки Ямашев урамында ишек алдында утларының бер өлеше генә сакланган, калганнары эшләми. Очень проблемно идти с детьми, допустим, со школы, уже темнеет. Шәһәрдә караңгы ишек аллары елдан-ел кими бара. Быел гына да 250-дән артык ишек алдында яктырткычлар яңартыла. Алар арасында Воровский урамы да бар. Яктырткычларны куеп бетереп, кабызырга җыенабыз. Ут безнең ишек алды программасы буенча тоташтырыла. Из 266 благоустраиваемых
266 төзекләндерелгән ишек алдының 118-ндә өр-яңадан яктырткычлар урнашылды. Якты урам беренчедән уңайлы, икенчедән төнлә йөрүчеләр өчен куркыныч түгел. Бу юнәлештә эш дәвам итә. Ел ахырына республиканың район җирлекләрендә шулай ук Казан паркларында да ут баганалары урнаштырыла. ТССРның 100-еллыгы скверының яктырту шилтәре яңартылды. Ут баганалары Салават күпере, Балыкчы бакчасы, Светлая долина паркларына, Юнысов мәйданына урнаштырылды. Планнар зурдан, алга таба шәһәрне тулаем яктырту системасын яңарту өчен бердәм концепция төзү. Ойзилә Батырханова, Диана Дасаева, Альберт Софиуллин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Мамадыш укучылары иң югары нәтиҗәләргә махсус әзерләнә. Гомуми белем бирүдән тыш район башлыгы тәкъдиме белән алар өчен 3 муниципаль проект эшләнгән. Бу яшьтәшләреннән өстенрәк булу мөмкинлеге. 2013 елда районда фән олимпиадаларында 20 укучы җиңүче һәм призер булса, узган уку елы нәтиҗәләре буенча алар 119. Мамадыш проектлары турында тулырак хәбәрчеләребез җиткерә. Мамадыш мәктәпләрендә укучы һәр баланың мәктәп эскәмиясеннән үк төрле һөнәр нигезләрен белү мөмкинлеге бар. Җирле кирпеч заводына, сөт продукциясе һәм сыр җитештерү цехларына, тегү предприятиесына экскурсиялар оештырыла. Бу проект укучыларыбызга, район укучыларыбызга алдага табан инде һөнәр сайларга икәненә ярдәм итәләр. Алар тормышка яраклашып чыгалар мәктәп стеналарыннан, һәм дә инде үзләре тормышта югалып калмас өчен бу проект кече яшьтән башлап мәгълүмат бирә дип уйлыйбыз. Нәтиҗәләр әйбәт. Анастасия Костина районның гына түгел, бөтен республиканың горурлыгы. 2 ел рәттән ул мода технологиясе компетенциясендә Junior Skills милли чемпионатының көмеш призеры. Мы должны нарисовать эскиз. Башта билгеле бер кисәкнең эскизын ясыйбыз. Аннан соң мөстәкыйль үрнәк ясарга кирәк. 5 сәгать эчендә без аны тегәргә тиеш. Муниципалитетның икенче нәтиҗәле проекты сәләтле балалар. Ул узган елның көзендә башланды. Проектның нәтиҗәләре нәкер килсәк, безнең 14 елдан бирле олимпиадабызны төрле югарлыктагы олимпиада нәтиҗәләре инде 4-5 мәртәбә артты. Һәм бу олимпиадаларда гына түгел, безнең бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләрендә дә һәм башка бик күп төрле конкурсларда да безнең нәтиҗәләребез күренә. Бу асылда репетиторлык охшаган, ләкин кылачлырак. Мәҗбүри программадан тыш Мамадыш укучыларының барысы да математика, рус теле, җәмгыять белеме һәм башка бик күп фәннәр буенча тирәнтен белем ала. Инглиз телендә барган химия яки физика дәресләре белән монда беркемне дә гаҗәпләндереп булмый. Гәрчә моны бары тик махсус мәктәпләрдә генә күрергә мөмкин. Икенче Мамадыш лицее академик Камил Вәлиев исемен йөртә. Зур галимнең кечкенә мәктәп музее лицейда укучыларга начар укырга ярамый дип искәртә сыман. 4-нче Мамадыш мәктәбе спорт буенча районда иң данлыклысы. Ул Олимпиада 100 спорт сәламәтләндерү фестивалендә актив катнаша. Бу тренировкалар һәм ГТО нормаларын тапшыру дигән сүз. Муниципаль проект шулай ук район башлыгы карамагында җиңүче укучыларны бүләкләүдә традициягә кергән. Йомгак ясалганнан соң Анатолий Петрович иң яхшы спортчыларга акчалата призлар булдырган. Фестивальдә 13 спорт төре бар. Я всегда говорю, это сам... Мин һәрвакыт Мамадышның бай булуын әйтәм. Безнең төп байлык тырыш халкыбыз. Бу яшь буынның гомуми укыту программасыннан тыш олы тормышка ничек әзерләнүенең бер мисалы. Чөнки алар иртәгә районның тарихын һәм үсешен дәвам итәчәген аңлый. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Имәнлек Урман паркында фудшеринг оештырыла. Гадиләштереп әйткәндә, Казан бакчачылары артык уңыш белән алмаша. Чараның төп мәгънәсе бер-береңә бакча уңышыннан артып калганын бирү. Шулай ук паркта сезонлы яшелчә һәм җиләк-җимешләрдән ясалган ризыклар турында мәгълүмат тәештергә мөмкин. Мастер-класста катнашучылар банка капкачын дөрес ябарга һәм кышка әзерләргә өйрәнә ала. Буа районының Ямбулат хуҗалыгында ире мөгезле терлекләрне орлыкландыруның ясалма ысулы кулланылды. Ул терлекчелектә иң киң таралган һәм нәсел яхшыртуның ышанычлы методы булып санала. Моннан тыш ясалма юл белән орлыкландыру терлекләрнең ит һәм сөт сыйфатын нәтиҗәле яхшырту мөмкинлеге дә бирә.
Ветеринар табиб Яна Михеева яралгыны трансплантациягә әзерди. Иң беренче эш итеп эмбрион эрителә. Моңа 10-15 секунд вакыт бирелә. Пар чыгып бетеп, беренче су тамчылары барлыкка килгәч, яралгы сулы савытка урнаштырыла. При температуре от 33 до 35 градусов. 33-35 градус җылылыктагы суда 10-15 секунд тотам. Шуннан соң яралгыны катетерга алабыз һәм процессның төп өлешен башлыйбыз. Ямбулат хуҗалыгында ясалма ырлыкландыру өчен 36 баш мөгезле эре терлек сайлап алынган. Яралгыны күчереп утырту алдыннан аларның барысына да тикшерү үткәрелгән. Үзе аша аналыкта ялкынсыну процесслары булмауны һәм бозаулау өчен кирәк булган сары җисемнәрнең барлыгын караганнар. Здесь самое важное при пересадке, да, что Монда иң мөһиме эмбрион һәм реципиентның җидекенлек булулары. Трансплантация өчен иң яхшы донорлар елына 11 тоннадан артык сөт бирә торган сыерлардан эмбрионнар алынган. Моннан тыш хайваннарның нәселе дә өйрәнелгән. Эмбриопересадкой можно получить Мондый усул ярдәмендә продуктлыгы югары булган терлекләр алып була. 9 айдан соң сыерлар бозаулап, бозаулары киләчәктә күп сөт бирәчәк. Ясалма ырлыкландыру сыерларны уңышлы буазлатуның яңа усулы булмаса да процедура актуаль була бара һәм аңа сорау арта. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сентябрь айының 3-нче шимбәсе Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы көне. Шул уңайдан Татарстан телерадио компаниясенең иҗат төркеме республиканың Урман хуҗалыгы министрлыгы музеенда булып кайтты. Экскурсияны музей директоры Илгиз Зарипов үткәрде. Музейга килеп керү белән иң беренче чиратта аның зурлыгы шаккаттыра. Шуның кадәр зур бина бүлмәсе булуына да карамастан, әле бик күп материалларны сыйдыра да алмаганнар. Музей тематик яктан дистәдән артык бүлекләргә бүленеп оештырылган. Үзебезнең чордагылар турында бүгенге яшьләр белмиләр, хәтерләмиләр. Шуңа күрә менә шул чордагы эшләгән кешеләр турында хәтер калсын дип оештырган. Бу музейның максаты. Илгиз Нәҗип улы үзе дә узак еллар шушы өлкәдә хезмәт юлы узган кеше буларак, ул үткәндә Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары, әлеге музейны оештыруда актив катнашкан, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы тарихын чагылдырган берничә китап авторы. Барысын да күрсәтеп, аңлатма биреп, Татарстан Республикасы Урман комплексының тарихы һәм хәзерге торышы, республика урманчылыклары һәм урман хуҗалыклары эшчәнлеге юнәлешләре, уңышлары, Татарстан Республикасы урман селекция орлыкчылык үзәге эше, янгын куркынычсызлыгы һәм саклаучы техник чаралар, мәктәп балалары яшь буынны урманга сакчыл караш тәрбияләүдәге хезмәтләре, министрлыклы җитәкләгән шәхесләр, династиялар, ветераннар турында сәгатьләр буена сөйләп йөрде. Без үзебезнең беренче урманчы дип Петр патшаны саныйбыз. Чөнки аның чорында каядыр 200-дән артык законлар, норматив мәгълүматлар тупланган булган. Петр патша бит инде 1718 елда Казан адмиралтействосын оештыра. Ул адмиралтействога бөтен агачны, имәнне, наратны лашманлар әзерләгән. Лашман немец теленнән күчергәндә урман әзерләүче. 110 ел дәврендә адмиралтейство хезмәт итә. Шул чорда каядыр 400-дән артык төрле корабльләр төзелгән була адмиралтействода. 2 миллионга якын агач киселгән. Аннан соң Әби патша килә Казанга, үзенең галереясын калдыра, бүләк итеп. Урман хуҗалыгына игътибар иткән Павел патша да Казанда була. Петр патшага кайтканда, менә бу пышкыны Россияга Петр патша керткән була. Аңа хәтле бөтен агачны, брусларны, тактаны балта белән генә җонып ясаганнар.
Узган елның сентябрында Татарстанның Урман хуҗалыгы идарәсенең 100 еллыгын уздырып киттек. 100 ел дәврендә 27 җитәкче булган урман хуҗалыгында. Союз дәврендә дә Татарстан беренче унлыкка керәдер урман хуҗалыгын интенсив рәвештә алып бару буенча. Бүгенге көндә 1 300 000 гектар урман республикада 17,5%. Урманда үсә торган агачларга килгәндә, карап торсак, барысы да бер тигез дип әйтергә була. Өлешләре усак, юкә, кайын, нарат, имән, чыршы белән ак чыршы бар. Урман хуҗалыгын янгыннардан саклау бик мөһим. 10 ел дәврендә янгыннар булмады. Моның төп нигездә минемчә президентлар, премьерның өлеше бик зур, чөнки алар контрольдә тоталар. Бу яктан безнең республикада хәлләр әйбәт дип санарга була. Безнең урманда үсә торган, үстерелә торган агачларның орлыгы 99 төрле агач һәм куак орлыклары монда. Сезне башка профессиядан айыра торган тагын бер әйбер Форма. Беренче урманчыларның оешмасы Диңгез флоты министрлыгында була. Шуңа күрә менә бу шевронлар шул чордан калган. Бүген дә бар. Узган ел республика урман хуҗалыгының идарәсенең 100 еллыгына карата 2 китап әзерләдем. Бүгенге сөйләгән экспозициядагы мәгълүматлар барсы да шушы 2 китапта табырга була. Дөрестән дә әлеге музей Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы үткән данлыклы юлны күрсәтә. Һәр даим яңадан яңа материаллар белән тулланып, байытыла бара. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Илһам Шакиров исемендәге республика премиясын тапшыру традицияга әверелеп бара. Узган ел Ритида Галимова, Филюс Каһиров һәм Флёр Шакировка тапшырылган иде. Татарстан мәдәният министрлыгы Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенә дәгъва итүчеләрдән гаризалар кабат кабул ителүен игълан итте. Премиянең приз фонды 600 000 сум. 200 000 сумлык 3 премия 2 вокалистка һәм халыкчан тавыш номинациясенә 1 премия тапшырыла. Гариза бирү кампаниясе 15 ноябрь кадәр дәвам итә. Тәртип радиосы үз илемдә үз көем дигән бәйге игълан итә. Аның җиңүчеләре 29 ноябрьдә филармония концертлар залында гала концертта билгеле булачак. Бәйгедә катнашу шартлары турында алдагы минутларда сүзне хезмәттәшем Айзилә Батырхановага бирәм. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Тәртип радиосы баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова. Ризалә ханым, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле радио тыңлаучылар дип әйтегендәйм. Үз илемдә үз кием дип исемләнгән бәйге игълан иттегез. Әлбәттә инде безнең бик күп төрле җыр бәйгеләре уздырылып кына тора, һәр даим уздырылып тора дип әйтергә кирәк. Ә менә сезнең максат берникадәр үзгә. Шулай бит. Чыннан да шулай, үз илемдә үз кием дигән бәйге бу безнең икенче мәртәбә үткәрәбез. Үткән ел башлап җибәргән идек беренчесе. Ул инде татар халкының мәкаленә нигезләнгән, үз өемдә үз кием дип әйтә иде, әбием дип язылган безнең хәтта видеороликта да шулаймы. Ә без инде аны үз илемдә үз өемдә үз кием дип үзгәрттек. Чөнки һәр кешенең үз илендә теге тыныч тормышта матур итеп яшәп, үзенең телен саклап, үзенең милли урыф-гадәтләрен саклап, үзенең милли киемнәрен саклап, үзенең милли ризыкларын саклап, һәм әлбәттә үзенең җыр-моңын саклап, үз көенә яшәгәндә генә һәр халык, һәр милләт бәхетле була. Һәм менә шушы бәхеткә нигез салучы бер бәйге булсын дип оештырдык без аны. Радио ягыннан килгәндә инде безнең төп максат бу онытыла барган, инде радиоларда яңгырамаган, халык арасында да юкка чыгып барган җырлар бар. Менә шуларны барлар өчен, табыр өчен дип. Чөнки шартларына килгәндә конкурсның анда тере уен коралына кушылып, нәкъ менә әүвәлеге онытыла барган җырларны башкарырга кирәк иде.
Демәк, фонограмма кулланырга ярамый дигән сүз. Ярамый. Бөтенләй төшереп калдырылды, тыңламадык та, барбер теге кеше бит инде ул син әйткәнне тыңлый, үзенчә эшли, халыгыма барбер теге матур җырлаган кешеләр бар иде, фонограммага юллаганнар үткән елгы, алар инде безнең конкурста катнаша алмады. Кемнәр катнаша ала, яшь шикләве нинди? Яшь шикләве безнең яшь үзенчәлеге теге шикләнмәгән. Монда әниләр дә, бәбиләр дә барысы да катнашалар, чөнки без менә үткән ел әйткән идек, теге аерым гына дип инде акапелла җырлаучылар, кемдер баянда уйнап, кемдер җырлый, җырын аерым җибәрә, видео язмаларын, 100дән артык видео язма килгән иде үткән елны. Быел без әзрәк кенә катлауландырырга булдык. Ни өчен дисәң, Тәртип радиосының бит инде аның максаты барбер теге гаилә институты дип әйтим мин, гаиләдә тәртип булдыру беренче чиратта, чөнки Салават Фатхетдиновның әйткән сүзе бар бит, теге өеңдә юк тәртипне илеңнән эзләмә дип. Шуның кебек безнең беренче чиратта гаилә кыйммәтләре. Һәм без менә быелгы конкурсны да шул яккарак бардык. Монда гаилә белән катнашырга кирәк. Бу юлы туганнар белән катнашсалар да ярый. Бу үзара теге әтигәни һәм бала арасындагы ниндидер дуслыкта, ул бит уртак хезмәт берләштерә. Бала тәрбияләүдә теге язылмаган кануннар бар бит. Бергә эшләргә кушалар бала белән, хит идәге вакыт ягышлармы нәрсә анда. Алар барысы да берләштерә торган һәм эшкә иретә торган, гаиләне ныгыта торган әйберләр. Һәм туганнар белән дә шулай ук. Ул бит инде яшерен батырын түгел, туганнар белән хәзер элемтә ерагая бара. Без инде заманча технологияләргә бик бай шырда яшәгәчтен телефон аша аралашабыз, я язышабыз, әмнә булай күрешүләр, очрашулар, алар кызганычка каршы туйларда я кеше затканда гына. Менә бу тагын бер туганнарга да талантлы җырлый белә торган менә шундый туганнарга тагын бер үзара аралашып, күрешеп, берләшеп алуда булса иде дип әйтәм инде мин. Әлеге видео язмаларны нинди адреска һәм нинди числога кадәр юлларга кирәк? Безнең барлык язмалар да 16 октябрьгә кадәр юлланып бетергә тиеш инде. Чөнки аннан соң аларны тыңлап, комиссия рәисләре белән, комиссия членнары белән карап, нәтиҗәдә чыгарасы бар бит. Аны тәртип.татар адресына җибәрергә кирәк инде безнең. Дөресрәге тәртип.татар адресына кирип, сайттан бөтен мәгълүматны төгәл итеп алырга кирәк, укырга кирәк. Без инде ул килгән язмаларны Татарстанның халык артисты Айдар Абый Фәйзрахманов җитәкчелегендәге комиссия белән бергә әле карап чыгасыбыз да бар. Шуңа күрә вакыт кирәк була. Шуңа күрә инде 16 октябрьдә инде барлык язмалар юлланып бетергә тиеш. Әйе, шулай була. Безнең инде бәйге булгачтан җиңүчеләрдә һәм әлбәттә бүләкләр дә каралган. Менә шул турыда да аңлатып китсәгез иде. Нинди бүләкләр каралган икән? Быел безнең бераз нәрсә, быел безнең бит Аллага шөкер дип әйтим инде, без үзебез генә түгел. Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә үткәрелә безнең әлеге бәйге. Хәзер аның исеме киңәйтелде. Теге башка республикада яшәүче барлык милләтләрнең дә телләрен, ана телләрен саклау дип аңлыйм инде. Мин аны үземчә теге үз сүзем белән генә әйтәм. Менә шушы Марат Гутович җитәкләгән шушы комиссия белән берлектә эшләнә быелгысы. Һәм әлбәттә аның приз фонды да бар. Безнең беренче урынга 25 мең акчалата приз инде бу. Икенче урын 15 мең, өченче урын 10 мең, гран-при 50 мең акчалата бүләк булачак инде. Һәм тагын зур бүләге ул инде безнең җиңүчеләрнең җырлары Тәртип радиосыннан яңгыраячак. Демәк, инде Тәртип радиосының алтын фондына эләгергә теләсәгез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге бәйгедә катнашыгыз. Ризалә ханым, бик зур рәхмәт. Әлеге бәйге турында бик җентекләп сөйләгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырган өчен һәм минем чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Әлеге конкурсны гомумән Тәртип радиосының эшчәнлегенә бик зур теләктәшлек белдергән илбашыбыз Рөстәм Нургали улына, Әсхат Әхмәт улына, Марат Гутов улына, Татмедиа җитәкчелегенә һәм гомумән безне яратып тыңлаучы барлык халыкка чыннан да үз илебездә үз көебез булса иде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.